Туган авылы Кама-Тамагы районының Олы Кареле авылында Самир Өмітбаевқа бюст аштылар. Булсын Минзәлә театры бүләге. Үзенчә килеп тә керде, бөтенесе Сабир абый, шул кадәр җыгылып та төшә белмәде кешесен. Әйбәт итеп кенә, яшьләрегез бар икән, телләре бармы соң? Сабир абый белән мин шактый эшләргә туры килде. Аның спектакльләрендә мин берничә роль уйнадым. Ул менә шундый гаҗәеп кеше иде, ул бик таләпчән ул. Менә нәрсәсе белән аерып та ул арымый иде. Ул бит артистлар белән спектакль чыгара, яшьләр белән күп эшли. Сабир Өмітбаев 1936 елда Минзәлә театрына нигез салган. Бердә ул 32 ел буе режиссер булып эшли. 100гә якын тамаша куя. Сәхнәләштергән әсәрләр арасында Зәңгәр шәл, Галия Бану, Кызганнар уясында, Банкрот, Беренче театр, Уйнаш спектакльләре бар. 1960 елда исә Язылмаган законнар һәм Тамырлар әсәрләрен сәхнәләштергән өчен Тукай премиясына лаек була. Хәзерге вакытта Минзәлә Татар дәүләт драма театры Самир Өмітбаев исемен йөртә һәм быел үзенең 85 еллыгын билгеләп үтә. Театрыбызга нигез салучы Сабир абыйның 40-50-60 ел элек үзе сәхнәләштергән спектакльләрен тагында үзебезнең Минзәлә театры сәхнәсенә күтәреп, яшь килгән артистларыбыз тарафыннан аны чыгарасы иде. Сабир Өмітбаев исемен Олы Кареле авылының мәдәният йортында алган. Биредә аның почмагы булдырылган. Бик күп китапларын укырга туры килде, бик күп аның куйган спектакльләр белән танышырга туры килде, сорашырга туры килде. Якташы булган авылдан калган кешеләре юк микән, шуларны белешергә туры килде. Туды уен Сабир Өмітбаевка музей оештыру турында. Күп еллык матур гадәт буенча Минзәлә театры Олы Кареле авылында ел сайын спектакль куя. Көндез балалар өчен тамаша булса, кичен тамашачыларга Аманулланың Ташлап китмә мелодрамасы тәкъдим ителде. Олы Кареледән Таңсылу Насырова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.